Birinchidan eshonmisiz, ikkinchidan to'liq quvvat, yoki Fallout, Jimirkash yozish o'yinlari dunyosini men ham boshqa bek ko'plarga oshqanin birinchi qarashqa u bugun bir narsaga diqqatim etilmagan kishi o'yin kebek tuyula olam. Lekin biz yaqinroq qarasak, biz shu eski grafik ortida qiziqli narsalardir yashirinishini ko'ra olamiz. Монда узышларның барлыгын дип уйларга мантыйклы булыр иде. Бөтен эшләшкә бүленә ала. Бронза, көмеш һәм алтын. Аларның төп узышлары гадәти берничә дәрә бар һәм сез кемендә өченче булып тәмамларга тиеш. Бу очракта киләсе узыш ачылачак. Әмма мин күпчелек узышларда беренче булып тәмамларга киңәш итәр идем. Чөнки сезнең белегегез килеме финал урынына бәйле. Сезгә кебек кеше кирәк булачак. Керүгез сезнең юлларыгыз юк. Мин машиналарыгыз һәм аларны төзегән өчен үз акчасын түләргә әзер булган спонсорны күздә тотам. Әгәр сезнең ярсыта торган көндәшләргә эш аласыгыз килсә, сезгә тиз машина кирәк. Җирле тюнинг бик бай түгел, бу дөрес, ләкин шул җитә. Шул бик начар кешенең сезне шул узышта кискенен хәтерлисезме? Хәзер машинагыз, сез уларны хисап вакытны түгә алсагыз өчен җитәрлек тиз. Ләкин бер катлы булмагыз. Сез җитәрлек сагып булмасагыз, шул ахмак белән тоткарлана аласыз. Ләкин кеше шул узышчыларны зырянына кырарга бердәнбер юл түгел. Аларның машиналары тулысынча үлемсез түгел. Узышларда двигательләре эшли алмасын өчен алар ватыла алмыйлар. Ләкин машиналары танымаслык булсын өчен аларны кыйнарга мөмкин. Сүзеннән сез куркынычсызлык каешлары турында беләсезме? Алар электрләргә тиешме? Бәлки куркынычсызлык каешлары Финляндия Җөмһүриятендә рөхсәт ителмәгән. Яки бу америкалылар турындагы фин стереотипларының берсе, ләкин кешеләр алар шулай дип атала алса, каешларны электирмиләр. Ни өчен мин аларның кешеләр булмавын дип уйлыйм? Чөнки алар алга пыйлаша җиргә чүен гадәти төшү кебек кабул итәләр. Ләкин сез алга пыйласа аша алган машиналар турында нәрсә? Алар күбесенчә 60 һәм 70 елларыннан тибик Америка массалкарлары. Алардан 5 бронза адымы ышанычык, тагын 5 машина көмеш адымы ышанычыла, һәм соңгы 6 машина алтын адымында катнашу өчен ачык була. Исемлек бик бай түгел. Ләкин бу 2004 елгы уен сез нәрсә көттегез? Аларның тюнингы да киң түгел. Ерткыч трансмиссия, выхлоп, подвеска, шиналар һәм тән. Ләкин мин моның монда өстенлек булуын дип уйлыйм, чөнки үзгәреш бик гадәти. Сез теләсә нәрсә сатып ала аласыз һәм акчагыз югалтмас, чөнки яхшы эшләре аннан соң ачылалар. Ләкин тәҗрибәсезләр генә үзгәрешне аларның бердәнбер өстенлеге кебек кыланалар. Шуны узышчылар аларның узышы урнашуын кыланалар. Алар әйләнәсен тоялар. Һәм аны көндәшләр беренче булып тәмамламасын өчен кыланалар. Бу инде җир яки агач булмаган берсен дә диярлек җимерергә мөмкин. Киртәләр, корылыш корылмалары, конуслар һәм башкалар. Сез аларның гырай салма интеллект җиңел үтмәсен өчен юл хәтер аласыз. Моннан тыш, сез моның өчен ни тора аласыз? Нинди кимчелекләр? Беренчедән, сез күп тизлек югалтасыз. Икенчедән, бу дөрес узышы димәк, сез бу урыныша яңадан узарга тиеш булачак. Һәм сезгә шулай ук узышлар урнашулары бер төрле фасылда булмавын белергә кирәк. Монда кышкы урнашулар бар, һәм ышкылы да керәсен түбәнрәк. Шуңа сак булыгыз. Ләкин анда шулай узышларның башка төрләре бар. Алар өчен хәтта аерым бит тә бар. Бонус ярышлар. Мөһим сез аларның берсен чамаладыгыздыр инде. Бу дерби ярышларда Бакбер Entertainment кешеләргә куркынычсызлык каешларын электрләргә рөхсәт итә. Әмма машинагыз керосин җимерелә торган, һичшиксез исерек булган җиде узышчыны истәгез.
һәм мөмкин түгел диярлек. Бәхеткә һәр мәйдан төгәрәк һәм мин төгәрәк буйлап йөреп һәм көндәшләремнең үзләрен бетерәчәген көтеп һәр узыш тәмамладым. Тагын шузыш уникаль трассаларда урнашкан һәм алар бары тик юнәлеше өчен ясалган. Мәсәлән, киселештә сез кемнеңдер артына килеп бәрелә аласыз яки киресенчә. Һәм ниһаять, трюклар, биеклек һәм озынлык сикерешләре, дартс һәм башка нәрсәләр. Мондый нәрсәне тагын кайда күрә аласыз? Ярар, шул вакытта мондый нәрсәне кайда күрә алдыгыз? Бер кайда да, мин уйлыйм. Бу төрле барыш финнарның чынлап яхшы барышның нәрсә икәнен белүен исбатлый. Гомумән, барышы шәп кенә, ләкин чын рок музыкасыннан башка җимеркеш узышы уены нинди булыр иде? Фин егетләре бу уенны ясаганда танылган җырчыларга аларның акчасы җитәрлек булмаганча, алар кайбераз танылган төркемнәрнең җырларын файдаланганнар. Мин саундтрекның җырлашыннан фин булуын ишеттем, ләкин беренчедән, монда берсе дә инглизчә. Һәм мин финнарның америкалылардан инглизчә яхшырак сөйләшә икәнен беләм. Икенчедән, мин кайбер төркемнәр турында мәгълүмат таба алмадым. Һәм башкалар турында мәгълүмат аларның Британика Америкалы булуын дип әйтә. Һәрхәлдә, мин финчәдә җырларның кызыклы булачагына ышанам. Һәрхәлдә, уенда мондый төркемнәр бар. Adrenaline, Central Supply Chain, No Connection, Tokyo Dragons һәм әлбәттә LAB. Уларның җырлары кәттә һәм камил рәвештә туры килә. Әмма саундтрек турындагы бер мәсьәлә бар. Бу техник өлеш төгәлрәк булу өчен җырлар эзләре көчми. Узыш тәмамланмыйча, җыр тәмамланса, ул кабатлана. Моннан тыш, беренче тапкыр сезгә һәр узышны берничә тапкыр яңадан башларга кирәк булачак. Русча сез иң югары авырлык дәрәҗәсендә уйнарсыз. Шулай итеп, музыка сезне туйдыра башлый. Мине ялгыш аңламагыз. Җырлар монда шәп, ләкин һәркайсы шәп җырның шикләре бар. Сез 2004 елгы уеннан нәрсәдер көтәсезме? Мин дә көтмәм. Мин графиканың реалистиклыгы турында уйламауга күрә, мин һәр таш турында зарланырга җыенмыйм. Минемчә, ике генә мөһим як бар. Беренче, төрле әйберләрнең бер-берсенә туры килүе дәрәҗәсе. Сезнең һичшиксез үтә детальле машинаны арткы пландагы икеде агачлары белән көрәшегез килмәсә дә, шулаймы? Бу уенда андый нәрсә бөтенләй юк. Шуңа күрә борчылуның кирәге юк. Барысы да тиешенчә күренә. Икенче яктан инде бу графика фильтрлары, мин сиредә коточкыч ялган берничә уйный беләм. Андыйларны уйнаганым тагын да азрак. Бәхеткә, бу мәһәбәт уен аларның берсе түгел. Шуңа күрә графика монда шәп кенә. Мин югарыда нәрсә әйтә алам? Сезнең машиналар белән караңгы көннәр уйныйсыз килсә һәм сез бу уенны уйнамагансыз икән лә, сезгә һичшиксез тулы куәт уйнарга кирәк. Югыйсә, бу уен сезнең өчен үтә җиңел булыр, чөнки сез һәр борылманы беләсез инде. Сез бу очракта бу уен караңгы көннәр булмавын дип әйтә мөмкинсез. Син аны белгәндә ул җиңел булса, ул гомумән авыр түгел. Ләкин бу очракта караңгы көннәр дә авыр түгел. Мин караңгы көннәр камилләштерелгән уенын уйнадым һәм хәзер ул минем өчен җиңел. Ләкин беренче тапкыр минем кәефем бик нык кырылайды. Тулы куәт белән кебек, катлаулык нәкъ менә беренче тапкыр беленә. Кызганычка каршы, уенны кыска һәм уенда контент аз. Шуңа карамастан, беренче тапкыр ул яхшы. Моннан тыш, бүген йөзләгән модны йөкләмичә һәм ун ходыйга гыйбадәт кылмыйча уйнарга мөмкин булган эске уеннар күп түгел. Сез моңа ышанасызмы? Сез бу уенны Steam'да сатып алып, аны йөкләп, шуннан соң ук кабыза аласыз. Бернинди техник мәсьәләләрдән башка, бәхеткә, бүгенге хуҗалар аны кайвакыт яңарталар. Һәм икенчедән, мин татарча сөйләшми торган кеше, шуңа күрә минем хаталарым турында фикерләрдә язып калдырыгыз. Һәм мин сезнең бербер язмаячагыгызны беләм. Сау булыгыз.